Безнең иң якын дуслар, билгеле инде кошлар. Һәр берсендә канат бар, тик очмый кайбер кошлар. Кайсы очмый, кайсы оча, җавап табыйк без бергә. Кош очмаса туктап кал, әгәр очса сикереп ал. Иң салкын материкта суда пингвиннар йөзә, ә безнең туган якта күлдә аккошлар йөзә. Ә бу исә дуслар торна, ул очамы әйтче миңа. Пингвин очмый, аккош оча, торна оча. Бу матур кош кара бүрек, түше уттай тора янып. Ә бу исә тәвә кошы, Австралия йылдызы. Ә монсы сары туш песнәк, ул очамы әйтче тизрәк. Кара бүрек оча, тәвә кошы очмый, песнәк оча. Кошлар канатлы булса да, очмыйлар барысы да. Андый кошлар барлыгын онта күрмәсин тагын. Пингвин, аккош, торна, кара бүрек, тәвә кошы, песнәк. Бет